Татарстан Республикасы Язучылар Берлеге әгзасы Шагыйрә Фәүзия Мөхәммәтовадан чираттагы бүләк. Якташыбыз укучылар хозурына 8нче китабын тәкъдим итте. Оҗмах юлы дип аталган әлеге басма башкаларыннан нык аерыла. Анда укучыларга Коръән аятләренең шигъри тәфсирләре һәм фазиләтләре тәкъдим ителә. Сәҗдә сүрәсе 9 һәм 19 аятләргә менә мин мондайрак юллар яздым инде. Күрергә күзләр яратты. Ишетергә колаклар бар. Раббага шөкер итмәктә, тик күңелләр булмасын тар. Я сәмигу мөкәммәл син, һәр нәрсәне ишетәсең. Хисни хәсән булганнарны син үзеңә ишетәсең. Гаҗәеп бу аятләргә иктикадта булучыга, Раббага хәмд сәнәдә, сәҗдәгә егылучыга. Мәйвә җәннәте ишеген насип булыр ачып керү. Мәңгелекнең үз йортында Аллаһ дидарын күрү. Bir yıl devam etken yıkısız tünler hem borçlu günler orta hazır. Şaire için яңа kitap, яңа туган сабый сыман. Мәшәкатьле дә, сөенечле дә, күптәнге хыялы тормышка ашкан шагыйрәнең яңа китапны кулга алгач, нинди зур җаваплылыкны үз өстенә алганлыгына төшенә Хаҗия Фәүзия ханым. Чөнки мондый иҗат эше дини белемне һәм әзерлекне сорый. Фәүзия Мөхәммәтова ислам дине кануннарын төгәл үтәп яшәүчеләрдән хаҗ гамәлен кылган хатын-кыз. Dini basmalar bitinde hazır bik küp basılıp tıra. Bu bitinde min gine nindi dip aşış yasadım degen söz tügel. Şunun için indi bik cevaplı. Lakin indi bir jaktan indi benim canım tanış. Çünkü kitap ne küzünden ötüp çıktı indi. Diniye nezaretinde de tekşirdiler. Akbebe bitinde ol Tatar Kongresi'nin neşriyeti. O bitinde bizim kitaplar bütün dünyaya taralacak. Tatarlar yaşayan tebeklerge. Kitapның исеменә килгәндә берничә вариант тәкъдим ителгән. Оҗмах юлы дип аталу барысына да ошаган. Китапның үзенчәлеге шунда, анда Коръән аятләренең шигъри тәфсирләре һәм фазиләтләре язылган. Сүрәләрнең инде мин 114 сүрәнең бөтенсен дә кулландым. Һәм инде һәр менә шушы аятларны мин ничек алдым анда менә например бүгенге кен кадагына суккан актуаль менә безнең тормышыбызга, яшәешебезгә кагышлы. Менә бит инде үзебез белеп торабыз мәгълүм менә дөньялар таныш түгел. Динне нинди форсаттан файдаланганнарын да күреп ишетеп торабыз. Ә бит безнең динебез башка диннәрдән истән булып, кешеләр истәннән ниндидер начарлык кылып яши торган дин түгел. Безнең динебез киресенчә чисталыкка, игелеккә, изгелеккә инде торган. Менә мин шушы якларын ачып, шуларны күрсәтәсем килде. Җирле шагыйрәбез Фәүзия Мөхәммәтованың шушы китабы чыкканга без авылдашлары бик шатланабыз. Чөнки һәрбер кешедә бит менә без яшьләр буларак һәрберебез дә Коръән укый алмыйбыз. Әйленде ул безгә менә шушындый кесе китабы кебек һәрбер нәрсәне менә Коръәннең бөтен аятларын шуны хәтле иттереп шигырь юлларына салып тасвирлаган. Шундый без инде шушы китапларны укып гыйбрәтләнәбез. Ул инде безгә дәрес кебегрәк тә менә. Китапны Акбүре нәшрияты бастырып чыгарган. Иганәчеләре Фәүзия ханымның туганнары, якыннары. Бирек тә әнисе Фәйрүзә Мәрдәгалим кызының китапны бастыру теләге зур булган. Иң беренче әниеме, Алланың рәхмәте яусын, әни монда идеяны бирде, балам, әйдә үзебез чыгарабыз. Шулай итеп, әни үзе тип иганәче инде, балалар да булышты инде монда. Аннары әтиемнең сеңлесе, Чалбашында инде Самар өлкәсендә. Алар, аның балалары шулай булышып, тип иганәче инде әнием булып, сеңелем, киявебез, менә иптәшем, үземнең балалар. Шулай итеп, һәрберебез менә бу инде үзебез иң якыннарыбыз гына. Китап бик кыйммәткә төшсә дә без аны эшләп чыктык. Дингә кагылышлы булган, күңелендә иман йөрткән бөтен мөселманнар өчен зур көчтәнеш, зур бүләк бу. Чөнки дин темасына Коръәнне фазиләтләп бирергә, аңа йөрәк җыер өчен үзеңнең диннән мәгълүматлы булуың кирәк. Фәүзияның менә бу хаҗга барып кайтуы, үзенең менә шушы юлга басуы да аңа этәргеч биргәндер. Менә Иман Валерия Порохова Коръәнне тәрҗемә иткән мөселман булмаган ханым. Коръәнне дөрес булмыйча, дөрес итмичә интерпретацияләү тиеш түгел дигән ие. Менә Фәүзия шушы төгәллеккә ирешергә омтылды шигъри формада. Ул аны белгечләр белән киңәште, ул диния нәзарәтеннән рөхсәтен алды. Һәм шагыйрә буларак аның сәләте эчтәлегенең хаклыгына инанган хәлдә аны матур итеп бирү белү сәләте Фәүзиядә көчле.
Ул риваятларга, тарихка кагылышлы темаларында күтәреп язган шигырьләре бар аның. Димәк, ул инде моңа берничә ел дәвамында акрынлап килгән. Менә дини белем истәп тә, шигырь истәлек истәп тә, шуның өчен менә бу китап башкалардан да кыйммәтрәк. Якташыбыз шагыйрә Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Фәүзия Мөхәммәтованың әле планнары зурдан. Бер-бер артлы шигъри юллар ак кәгазь битенә төшә. Язылганнары да байтак. Бу инде шагыйрә тиздән яңа иҗат җимешләре белән укучыларын, шигърият яратучыларны сөендерәчәк дигән сүз.